Тобыннарыбызның мыллыгы техниканың ашлыкны киптирүү, саклоо, жер эшкәртүү агрегатларының, аларда эшләүче механизаторларның әзерлек дәрәҗәсенә турыдан-туры бәйле. Комиссия әгъзалары 8 хуҗалыкта булып, аларның урып җыюга әзерлеген тикшерде. Без бүген карап чыккан хуҗалыкка комбайннар яртылаш әзер. Мин бүген көндә әле пока барысында да эш беткән дип әйтә алмыйм. Карап чыгасы җирләре бар. Шуңа күрә егетләргә карап бетереп, бер шушы уборкага кадәр 10-15 көн калып бара. Шуңа кадәр бу эшләрне башкарып бетереп, вакытында кыр эшләренә тотышырга кирәк булачак. Комиссия комбайннарның герметизация дәрәҗәсен, суктыру һәм тагылма җайланмаларының төзеклеген карады. Комбайнчылар техникаларын кабызып, барлык узелларны эшләтеп күрсәтте. Технологик таләпләрнең үтәлеше дә каралды. Электр сигнал бирү, янгын сүндерү чаралары, аптечкалар, комбайнчыларның махсус эш киемнәре белән тәэмин ителүе дә игътибардан читтә калмады. Бүгенге көндә безнең 15 комбайн, 15 механизаторлар белән механизаторларыбыз җитәрлек, 15-дә дә кеше бар. Техникалар бүгенге көндә 95% хәзер диергә була. Шуңа күрә запчасть буенча бүгенге көндә проблемалар юк. Бөтен әйбер кайткан, куеп бетләс әйберләр бар, конечно, аны хәзер кыска вакытта шушы 1-2 көндә механизаторларыбыз бетерә, шин комбайннарны. Безнең бүгенге көндә комбайннарыбыз 100% әзер. 14 комбайныбыз чыга быел. Уңышыбызга дибез инде 100% шулай ук. Соляркаларыбыз кайткан, запчастларыбызны шулай ук алып кайтып бетердек, комбайннарны ремонтлап бетердек. Артыннан шулай ук безнең инде исәп быел авыр лущильникларны чыгарга дибез. Теге дополнительно шул саламны эшкәртер өчен. Комбайннарны запчастлары кайту белән сразу ясый башладык, сразу бүтән әйберне сорау белән сразу бирәләр запчастларын сразу. Директорлар әйбәт безнең сразу әйтү белән бүтән әйберне эшлибез. Алла берсе әйтү белән чыгып китәбез инде. Комбайннар уже әзерләп бетерәбез, батнадала берсе инде. Беренче елны керү белән кейстә эшләгән идем. Анасы яңа комбайн кайтты, яңа комбайнда эшләдем. Ансы белән балый Алла берсе инде 2нче сезонга кереп китәм инде. Комиссия әгъзалары Август Муслим Туган як агрофирмаларының Исламов хуҗалыгының уракка югары дәрәҗәдә әзерләнүләрен билгеләп үтте. Калган хуҗалыкларның да комбайннары әзерлек сызыгында. Аларга күрсәтелгән җитешсезлекләрне атна 10 көн дәвамында төзәтеп бетерү бурычы куелды. Гөлназ Җарилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.